Şehir kızı eyder min marta. Biz Baxtiyar bilan Petrov bayramini yo'l tutamiz. Mamadish rayoni jüri avuli. Jüri bitaymi? Tatashchasi jüri bo'laymi? Jüri. Jürigina tug'il. Shin Tatarcha Krashin qardoshlarimiz yonidan qonaqqa yo'l tutamiz. Qarshi olamiz bizni. Жамағат, biz Petrov bayramында. Қалғанын өзіңіз көрерсіз. Bu bizning просто уголовкада мында. Матур. Матурлык өчен, аңлага кеше күрсәтер өчен, аңласын өчен инде охотада менә укап пешерәләр. Кеше белән пеши, картина кеше һәм пеши. Мөгезе дә баш астыннан бигрәк сәер күренә. Моның да кәрҗине буш нәрсәгәдер. Үзе Петровга дип килде. Әйдә барыйк инде келәткә. Менә карагыз. Milli kiyimlerden. Kazan uğramlarında mı yine köre almazsın. Bizge eli yanına bizlimitli telefonda verdiler. Anton, güzel, siz kayılarda. Min bunda, sağ olunuz. Ne? Kurke. Olga tava gittik. Менә монда безнең Крашиннар КВН командасының аутентичный составы. Иң шыны. Яңгыр сырыйбыз ди. Шимбә көнне тавыкларны шалабыз ди, суябыз ди. Удмурт кардашларыбыз да килде. Менә тиздән Казанның берәр жихаз кибетінде көрерсің де мен ясаған бәлки үстеле болмаса да енді хотя бы оягын көрерсіз. Дүясіне қадар кетірілер бит мұнда. Көресіз ме? Нендей матур тақиялар үрділер. Ғадиғына тақия түгіл, бұл мақсус Petrov тақиясы. Petrov инде элек-элеккедән килгән шундый матур бәйрәмнәребезнең берсе, җәйнең матурлыгын күрсәтү бәйрәме дип әйтим инде. Petrov биткәч җәй үтә диләр инде бездә. Petrovда такыя өрү ул кызларның инде бик матур шөгыле дип әйтәсем килә. Һәрбер кыз үзенә такыя өреп, үзенең алдагы тормышын белә алган. Ничек белә алган? Шушы такыяларны суда җибәрәләр. Һәм дә инде такыя кайсы якка таба китә, ага шул вакытта инде алар беләләр кайсы якка кияүгә чыкканлыгын. Крашин шибәре тагын конкурс уза бит әле. Катнашасызмы сез анда? Әйе. Һәммәгездән. Әйе, һәрберебез. Кем җиңә? Башланды. Сез карагыз әле, безнең Крашин дусларыбыз әзерләнгән әлеге бәйрәмгә. Менә тузан чыкмасын өчен әйме? Пишен сибеп куйганнар. Молодцы, афәрин. Шуннан да тузаны юганың. Менә үзегез күрәсез. Менә мондай туристлар да бар безнең. Хәтта зонтикта алып килгәннәр. Баксаң, бу оказывается Ятмас Дусай. Менә монда бабай рун язулары. Алабуга иле, Бигиш иле, Әзәй иле. Буларда бик каты әзерләнгән. Сәхнәдә әлеге вакытта Виталий Агапов менә мондый тавыш белән. Геннән кунаклар килә шуңа күрә безгә. Җырламыйча торырга диләр. Әйдә күрәдек бу шәмәгә кунакларга да, шулай бит, исәнлек булсын аларга да. Добрый июльский вечер, уважаемый Алексей Валерьевич, Иван Петрович. Петров наступил, родные и близкие, все собрались. Bayramlar bilan, Petrov bayramlari bilan sizlarga qarindoshlar. Вольготно пасти скот, плодородная земля. Бұрын замандан, жер жүзінің түрлі жағынан, жүйі даруғасы бұйлап шушы тау етегіне, жәмәғатте. 3-4 кетті, Дилара Хөснетдинова. Іссісі сүрілді, құяшы бата бар әкіріңіне әнә матырғына.
шарыдамында Петровның икенче өлешенә күчтек дигән сүз. Кызганычка каршы без атлар ярышын карый алмадык, чөнки ул әле сәгать 5-тә башландымы, әллә 5-нче артыдамы шул тирәләрдә. Гомумән без Петровның программасын белмибез. Гафу итегез. Инде менә ат чабышлары үтте, инде бу. Удивительное! Тәбриклибез! Алкышлар җәмәгать. Удивительно, хөрмәтле дуслар, шәп! Көрәшчеләр җыелган җир. Монда регистрация уза, теркәләләр. Опять бу. Без качабыз, бу безнең арттан йөри. Таптыңмы бабаеңны? Собада багай. Тора урыны шундый гүзәл, матур җирдә урнашкан кыз урлык бу. Күрсәгез сез моны, үзегез таң калырсыз. Петров. Афәрин. Петровның тагын бер үзенчәлекле уены шәрә килешендә трусиктан калып балык тотачаклар. Сез катнашасызмы монда? Әйе. Җиңүче булып чыктыгызмы? Икенче урынны алдым, столовый сервис бергәннәр иде. Бу сиңа кармак белән тоту түгел шулай, Бу ускулларың белән. Мине тота бит. Әйтәм ич монда кызык. Вот это Карпина. Автомат. Время, вакыт. Карагызлар, һәммәсенә дә кызык. Әле халык җыела. Чөнки әлеге бәйрәм сәгать төнге 2-гә кадәр дәвам итәделәр. Халык өчен ясалган бәйрәм. Керәшеннәр, афәрин. Булмады. Монда инде безнең көрәш. Кем алып бара? Җавит абый Шакиров. Шын авыл ише. 25-дә. Ага, менә, ага. Опа, ана. Үзен итә, ага. Ярдәм итмәкче булаларга бар. По любой ярдәм итәчәк. Бәйрәм ничек сиңа? Вообще супер. Бундай кимәлдәге байрамда беренче тапкыр. Син тегендә хәзер яшьләрне инде әйме сәхнәсендә кыздырачаксың, әйме? Син шәп манчыйсың, брат. Менә яшьләр җыенын Римма Никитина белән Илья Морис ачып җибәрделәр. Җәмәгать, махсус шундый матур җирне сайлап алдым. Карагыз әле. Петров бәйрәме әйтеп бетергесез шәп. Бер нәрсә дә сөйләгесе килми, бер нәрсә дә истисе килми. Керәшен дусларыбыз, кардәшләребез, афәрин сезгә. Булдырдыгыз. Бәйрәм әле менә кабынып китте генә кебек. Менә әле яңа гына башлана гына кебек. Чөнки әйтеп киткәнемчә, төнге сәгать 2-гә кадәр дәвам итәчәк. Махсус Татньюз татар өчен. Җәмәгать, орадык. Шундый рәхәт. Өйгә кайтып барабыз. Артта барабыз кем тора. Бабай. Син кайда? Собада. Сабада